Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 6 июль җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Эфирда узган көннәр яңалыклары белән атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина. Кичә районыбыз эшмәкәрләре өчен бизнес-десант эшлекле очрашуы үтте. Урта һәм кече бизнес белән шөгыльләнүчеләр, шәхси эшмәкәрләр хөкүмәт тарафыннан бирелә торган төрле ярдәмнәрне әле белеп бетермиләр. Ә мәгълүматсыз яшәп булмый торган бүгенге заманда аны каян алырга? Шушыларның барсын да истә тотып, Татарстан Республикасының Икътисад министрлыгы эшмәкәрләргә ярдәм итү фонды районнарда бизнес-десант 2018 укулары үткәрә. Министерство экономики и Фонд поддержки предпринимательства Республики Татарстан действительно предоставляет огромное количество условий благоприятных для развития бизнеса. И наша задача главная донести эту информацию. Вот, собственно, ключевая цель бизнес-десанта. Мондый укулар республиканың төрле районнарында эшмәкәрләргә ярдәм йөзеннән үтә. Допустим, мы проводили бизнес-десант в Алексеевском районе, туда приехали представители Чистопольского района. То есть вот так вот объединяем, потому что объять необъятно, к сожалению, невозможно, здесь человеческий ресурс, но есть информация, ближайшие районы уже локализуются в той точке, где он будет. Информация в открытом доступе, где завтра будет информация размещается, и туда могут тоже приехать предприниматели. Җир кешесеме ул, әллә башка сферада үзенең эшен ачканмы, иртәгәме, соңмы аңа барыбер дә мәгълүмат кирәк булачак. Ә мондый укулардан һәркемдә канәгать кала. Да, конечно, обратная связь есть. Вот буквально сегодня тоже Вадим Олегович говорил, он сегодня на звонках, в каких районах мы были уже предварительно, они уже отправляют запросы. Тот же микрозайм, многие не знали, что под такой низкий процент можно получить займ, уже идут заявки, обратная связь очень положительная. И в целом ваши предприниматели тоже сегодня сказали, что очень полезно было для них, и никто не пожалел, что сегодня присутствовали и уделили нам свое ценное время. Бизнес-десант укуларына барысы 60 эшмәкәр чакырылган иде. Түгәрәк өстәл янында үзара җылы мөнәсәбәттә очрашу беркемне дә битараф калдырмады. Безнең республикада моның нәтиҗәсе бик олы, районыбызда да күпмедер үзгәрешләребез бар, но бик әкрен әле. Һәм инде бүгенге көндә үзебезнең ниндидер дөрес булып бетмәгән аркасында кемнедер һәрвакытны гаеплибез без. Кешедән гаеп эзлибез бит инде. Bir яктан үзебезнең дәүләтебез төрле ярдәм юллары бар. Үзебезнең дөрес итеп, үзебезнең хезмәтне барсак, бу ярдәмне бик яхшы кулланырга була, и моның аркасында табышыбыз да була. Шуның өчен мондый очрашулар күбрәк кирәк, һәм элемтәләр кирәк. Дөрес, әле бу бүген бушлай, буш булганда ул һәрвакытны кулакка керми. Түләүле булса, ул инде андый вакытта аз гына күбрәк кирип кала. Бүген республикабыз шундый чыгымнар ясап булса да, үзебезнең киләчәк буыннарны, яшьмәкәрлекләрне, малый средний бизнесны дөресен әйтергә кирәк, бик кулайлыгы бик күп. Дөрес, минем үзем санавым буенча бүген көндә олы җитештерүчеләргә бик кулларына суга дип әйтергә кирәк инде. Потому что бу налоглар түләү буенча, аннан соң инде киләчәктәге бу монда хезмәт итүче кешеләрнең дөрес итеп кирип бетүе, бит инде пенсионныйлар булуы, тормыш бара, ömür уза, пенсия вакыты җиткәннән соң инде менә теге бөтен табышны күрсәтелеп бетмәгән аркасында нәтиҗәсе тоже кыен әйберләр барлыкка килә. Но шулай булса да, безнең дәүләтебез ничек булса да бүгенге көндә шушы бәләкәй эшмәкәрлекне тырыша булдырырга. Район башлыгыннан бүген барлык эшмәкәрләрне дә уйланырга мәҗбүр иткән касса аппаратлары турында да сорамый кала алмадык. Учет булырга тиеш. Кайда учет юк, анда тәртип юк. Инде дөрес, күпмедер табыш югала, но бит без бөтенебез дә дәүләт хисабыннан яшәү, үзебезнең хисаптан яшәү бит инде. Без дәүләткә үзебезнең чек күпме кертәбез, шуны хәтле алабыз дигән кебек инде. Безнең бүгенге көндә дәүләттән сорау күбрәк, дәүләткә бирергә караганда. Шуның өчен булар, мин беләм, киләчәк булачак электронный акча. Ул вакытта безнең бөтенебезнең дә каян килеп чыккан табыш күренеп торачак. Ул проблемалар бөтен чишеләчәк. Ул вакытлыча. Инде бүген безнең менә әле кыягаз акчаларыбыз бар, бүтән төрле
Киләчәктә ул бөтенесе электронный була. Инде менә бүген көндә репетиторство син уздырасың, син бит аннан налог түләмисең шул бит. Ул беркем дә күрми синең күпме акча эшләгәнеңне. Син бүген бәрәңге җитештердең, күршеңә саттың, я кемгә саттың, ул беркемгә дә күренми. Киләчәктә безнең нинди генә хезмәт куйсак та, ул күренәчәк. Инде синең арттан беркем дә йөрәчәк түгел, син ул акчаны булдырдың, ул синнән тиешлесен дәүләт алып кала да, калганы син кая кулланасың килә, күпме ничек кулланасың килә, бер проблема булмый. Хөкүмәтебез бүген урта һәм кече бизнес белән шөгыльләнүчеләргә, шәхси эшмәкәрләргә үз ярдәмен тәкъдим итә. Аны вакытында тотып алырга һәм куллана белергә кирәк. Самое главное, что информирование предпринимателей. Должны все предприниматели знать, что у них у всех одинаковые возможности получить какую-то поддержку от государства для своего бизнеса, будь это малый бизнес, микробизнес или средний бизнес. И мы ездим, рассказываем реальные практики. Мы на основе реальных историй других предпринимателей из других соседних районов, регионов рассказываем, как они получили эту господдержку, как они этим воспользовались и как это дало им возможность вырасти. То есть получить новые рынки, получить новых клиентов, получить всю ту поддержку, про которую мы рассказываем. Самое главное, чтобы все предприниматели могли понимать, что у них у всех есть одинаковые шансы получить поддержку от государства. Будь это интернет-продвижение, будь это финансовое возмещение, промо-ипотека и другие программы, которые мы вам сегодня всем презентовали. В Сабинском районе мы были полгода назад, презентовали проект «Проверенный бизнес». Сегодня наш бизнес-десант презентует все меры поддержки, которые Министерство экономики и Фонд поддержки предпринимательства Республики Татарстан реализует и планирует реализовать в республике в этом году. Балалар нинди булуларына карамастан һәр вакыт игътибарга кайгыртуга мохтаҗ. 3нче көн Сабантуй спорт мәдәни комплексында үткән Сабантуйда катнашкан һәр бала да күңел сөенече кичергәндер. Гөлшат Галиәкбәрова хәбәре. Сабантуй спорт мәдәни комплексында үткән Сабантуйда югары утар балалар йортында тәрбияләнүчеләр һәм Саба гимназиясе укучылары катнашты. Сабантуй иң элек балалар арасында үзара бердәмлекне булдыру, бер команда булып эшләү максатын күздә тотты. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов үз чыгышында балалар иң зур байлыгыбыз. Кызганыч, бүтән баланың да сәламәтлеге бер төрле түгел, әмма алар бүген бөтенесе дә бер тигез диде. Татарстан Республикасы хезмәт һәм социаль яклау министры урынбасары Юлия Абдреева балалар өчен яшьтәшләре белән аралашу кирәклеген һәм социаль реабилитация мөһимлеген ассызыклады. Һәм бу эш һәр кешенең үзеннән башлана. Мы активно привлекаем вообще всех желающих, кто хочет оказать помощь и провести с нами какие-либо совместные мероприятия, связанные с социальной реабилитацией детей-инвалидов. Сегодня у нас вообще в республике реализуется социально-гуманитарный проект «Сможем вместе», и он направлен именно на развитие и социализацию детей-инвалидов. Он больше, конечно, мы взаимодействуем в этом проекте с теми крупными предприятиями, которые оказывают помощь нашим реабилитационным центрам, детским домам-интернатам для умственно отсталых детей. И их помощь и в организации различных праздников, в приобретении подарков, одежды для наших детей. И они их вывозят на различные экскурсии по тем историческим местам, которые сегодня у нас очень много в республике. Соңгы вакытта республикада инклюзив билим бирү турында да сөйләшүләр бара. Гомумән, һәр баланы ничек бар шулай кабул итәргә өйрәнәсебез бар әле. Я считаю, что такое направление очень важное для нас. Сегодня мы открываем инклюзивные школы. И вот наши сегодняшние мероприятия, которые мы проводим, это своего рода тоже инклюзия. Когда вместе объединяются дети, проживающие в нашем детском доме для умственно отсталых детей, и школьники из Сабинской гимназии. Тем самым мы, в принципе, даем детям такой посыл, что у нас все дети одинаковые, все дети равны, и все они должны жить вместе. Не должно быть никаких таких, предубеждений, что человек с инвалидностью какой-то изгой в обществе или еще что-то. То есть мы должны помогать таким людям осваиваться, приобретать какие-то бытовые, социальные навыки. И мы должны быть сами готовы, помогать людям с нарушениями в умственном развитии, в физическом развитии. И это нужно начинать именно с детства. Поэтому мы и привлекаем школьников и очень хотим, чтобы из них многие стали волонтерами, помогали таким детям и в школе, помогали, и выходили с ними гулять, играть, потому что
для наших детей. У них есть все, у них есть памперсы, одежда, обувь, там и все. Государство о них заботится. Но общение, его вот никуда не... Оно очень им нужно, и они очень рады, когда к ним приходят гости, новые лица, новые эмоции. Поэтому как бы мы призываем всех наших учащихся, наших школ, да, если вы хотите, как бы, особенно если вы хотите стать в дальнейшем по медикам, идти в медицинский университет, да, в социальную службу работать, соответственно, поработать и понять, что это такое, ну и, соответственно, наверное, может приобрести для себя каких-то новых друзей, потому что наши дети, они очень отзывчивые, очень добрые и очень ласковые и как бы готовы всегда к общению. Саба гимназиясы укытучысы Лейсан Юнусова Сабантуй бейрамына иң актив укучыларны алып килүләрен әйтте. Гимназияда һәр балага тигез карала һәм инде менә бүгенге чарага без үзебезнең иң актив, иң булган укучыларыбызны, волонтерларыбызны алып килдек. Күреп торасыз, алар инде шушы балалар белән бик матур уйныйлар, төрле уеннарда катнашалар. Мәктәптә дә алар бик тырышып укыйлар. Шүлмәк вату, таяк татышу уеннары белән башланган Сабантуй һәр балага аралашу сөйнеше, җиңү шатлыгы алып килде. Балалар арканда тартыштылар, кулда көрәштерделәр, капшык киеп тә йөгерделәр, әтәш тә кудылар. Үзләренә бирелгән бүләкләргә исә ихластан сөенделәр. Ильяс Мөхәммәтҗанов һәм Дмитрий Ионов уеннарда бигрәк тә актив катнаштылар. Bu Sabantуй бик кызык булды. Bu Sabantуйда бик ошады. Sabantуйда там бик ошатып катнашымын. Сабантуй это хороший. Игры играли, тянули палку. Я очень рад, очень красиво сегодня. Инвалид коляскасындагы хәрәкәтләнүче Юра Андреев, Эдик Михайлов та игътибар үзәгендә булуларына бик шат иделәр. Саба гимназиясе укучысы Рената Мөбәрәкова өчен дә бүгенге көн хис туйгыларга бик бай булган. Сабантуйда мин балалар белән таныштым. Алар әйбәт, якташлы, дус, алар белән шундый рәхәт яңадан очрашасыларыбыз килеп калды. Бу Сабантуйда без алар белән уйнадык, аларга булышыбрак җибәрдек. Алар рәсемнәр ясадылар, шүлмәкләр ваттылар. Дәүләтебез дә язмыш тарафыннан кыерсытылган балалар язмышына битараф түгел. Төрле чаралар үткәрү өчен грантлар булдырыла. Әлеге Сабантуйны оештыру өчен исә шәхси эшмәкәр Гөлнара Галимова алына район иганәчеләре дә бик теләп кушыла. Мин тендерда катнаштык, 80,100 акчасы нидән дәүләттән тапшырылды. Без шушы 80,100 акчага анда ашауда кергән, уеннар, төрле әйберләрне, менә аттракционнарны китердек бит инде. Алар белән генә булмый ул, без шуңа күрә предпринимательләрдән ярдәм иттеләр. Монда безнең бу 40 баладан тыш 40 биюче катнаша, 15 волонтер, судьялар, бөтенесе бергә 120, общий 120 кеше. Бу чараны оештыруда минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә республика җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә һәм дә инде шулай ук шушында ярдәм иткән барча предпринимательләргә, менә яшьләр эшләре буенча менә бу мөхтәсибияттәге Алмазга аеруча да рәхмәт әйтәсе килә инде. Вообще менә кемнәр ярдәм итеп барсына да чиксез рәхмәтлемен. Менә мондый чараларда ешрак катнашсак, хәйрия, һәр вакытта да менә шушы дөньяда без бер изгелек эшләсәк, ул бит безгә меңе белән, әллә ничә меңе белән әйләнеп кайтачак. Район мәдәният бүлеге, балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе хезмәткәрләре дә бәйрәм күңелле үтсен өчен бар тырышлыкларын куйды. Балалар нинди булуларына карамастан һәрвакыт игътибарга мохтаҗ. Күңелдә булган йөрәк җылыбызны аз гына аларга да бирсәк, рухи яктан да, физик яктан да тормыштан көч алып яшәрләр иде. 27 июньдә Россиядә яшьләр көне билгеләп үтелде. Бу көнгә багышланган бәйрәм чаралары узган шимбәдә үтте. Сабадагы Олимп футбол кырында үткән бәйрәм ярышлары районның актив һәм спорт сөюче яшьләрен җыйды. Бәйрәмдә катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов сәламләде. Барыбызны да шушы бәйрәм белән, яшьләр көне белән, бу бәйрәмгә багышлап без бүген спорт мероприятиясе үткәрәбез. Әлеге яшьләр сезгә барыгызга да уңышлар, уйлаган эшләрегез уң булсын. Инде яшьләргә үзебез менә татар халкының гореф-гадәтләрен онытмаслар дигән теләктә калабыз. Спортны үстерүгә зур өлеш кертүче яшьләргә район спорт бүлегенең грамотлары һәм акчалата бүләкләре тапшырылды. Чарада катнашучылар кул көрәше, гер күтәрү, йөгерү эстафетасында, йөгерүдә, пляж волейболы уеннарында һәм башка спорт бәйгеләрендә үзләрен сынады. Аеруча яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр җитәкчеләр тарафыннан тәбрикләнде.
Сіз атна информацион программасын карыйсыз. Милли бәйрәмебез Сабан туйлары Россия өлкәләрендә дә бик оешкан төстә уздырыла. Узган атнада, ягъни 30 июнь көнне Сабалылар бәйрәм концерты белән Удмуртия Республикасы башкаласы Ижевск шәһәрендә чыгыш ясады. Җырчы биючеләр белән бергә көрәшче спортчыларыбыз да бәйрәмдә катнашты. Татарстан һәм Саба районы җитәкчелеге үз теләкләрен кардәшләребезгә җиткерде. Сабан туйның иң матур мизгелләрен безнең операторыбыз Мәксүд Фәйзрахманов та күреп кайтты. Соңгы елларда Саба Ижау дуслыгын нык бәйләнде. Россия өлкәсе булса да, биредә яшәүче татарлар милли гореф-гадәтләрне онытмый. Сабалылар аны үстерергә һәм тагы да ныгытырга ярдәм итә. Шөкер, бәйрәм хакына көне дә кояшлы һәм җылы килде. Ижау татарлары да татар рухы, мәдәниятенә бик ихтирамлы. Чит төбәк, төрле милләтне үзенә берләштергән шәһәрдә яшәсәләр дә, ана телен һәм динен саклап, үзара ана телендә аралашып, төрле бәйрәм кичәләр оештырып гомер итәләр. Чит җирләрдә таныш сөйләмне ишетү милләтебезнең яшәү көчен югалтмавына күңелдә горурлык хисләре уята. Халкы да бик итәгатьле һәм кунакчыл. Удмуртия Республикасында хәзерге вакытта 110 меңнән артык татар гомер итә. Шуларның 65 меңе башкаланың үзендә яши. Сәнгатебезне, мәдәниятебезне, телне, тарихны, динне, гореф-гадәтләрне югалтмый саклауда алар олы эш башкаралар. Моңа җитди әһәмият бирәләр. Елда Сабан туйларын уздыру моның ачык мисалы. Сабан туйының быелгы ачу тантанасын милләттәшләребез шәһәрнең барлыкка килү һәм татарларның бирегә килеп урнашу тарихына багышлаган. Халкыбыз буыннар арасындагы бәйләнеш белән борыннан ата-бабаларыбыз нәсел шәҗәрәләрен төзеп килгән. Һәр гаиләдә ким дигәндә 7 буын тарихи тамырлары белән Нукрат татарларына барып тоташучы, бүгенге көндә Удмуртия җирендә гомер кичерүче чүпче татарлары бездә кунакта. Сегодня у нас в гостях потомки нукратских татар, чепецкие татары, проживающие на севере Удмуртии. 4 с лишним века, как они осели на удмуртской земле. Обосновали деревни Кисты, Бадера, Ахмади и больше десятка. Касимовы, Тюрины, Бияновы, Дюкины, Абашевы, Арслановы, потомки одного могучего рода, рода князя Касима. Глазов районнарында яшәүче татарлар борынгы бабалары Касым бейнең васыятенә тугры кала киләләр. Где бы ни жили в Удмуртии или в других регионах, или даже за пределами России, потомки князя Касима гордятся своим происхождением, берегут традиции и обряды, религию, завещанную славными предками.
Орде, потом Казанскому ханству, затем татарским князьям Яушева, позже Кутлу Мухаммеду Тевкелеву, который был российским дипломатом. В 1931 году царица Анна Иоанновна направила его как российского посла в Среднюю Азию, где Тевкелев проявил недюжинные способности дипломата. Mirza Qutlu Muhammad Tevkelев zotli naslda. Tomirlari Qrim podshabikasi Nur Sultonga borib tutasha. General-mayor darajasida erishgan, el tarixida o'z ismini qoldirgan davlat ishliklisi. Ammo unga ish bo'yindagi bilamalarining bir ulushini zavod solirga bererga to'g'ri keladi. Год 1760. На землю в Тевкеле возводится железодеятельный завод, и при нем поселок. Основателем города считается граф Шувалов, но наибольший вклад внес его доверенный горный инженер Алексей Москвин. Важную роль в развитии Ижевска как города-завода сыграл другой известный человек – Андрей Дерябин. При его правлении строились заводские здания и увеличилось производство железа. Hoş gelasın, Rahimit Sabantoy. Bugünlerde yaşav derdi, tatlı hayal, yaktı uylar. Yaşayışka yemler birgen. Hoş Rahimit Sabantoy. Batırlarını barlar toy. Bugünlerinin türlerinde izgi uğrun algan toy. İşte kalsın bu yılda. Uçraşık iz boyunda. Rahatlanıp bugün aşıp Respublika kulem Saban toyunda. Сабан туе татарның милли бәйрәме булса да, үзенә төбәктә яшәүче барлык милләт вәкилләрен җыя. Сабан туе, хезмәт туе, бөтен халык бәйрәме. Seni
Удмуртия, родина многим народам. Есть не удмурты, татары, русские. Веками ведем сердечные разговоры. Нам выпало великое счастье и единство. Радует нас судьбы наше везение. Долголетию порука, наше братство. Алга таба бәйрәм дәрәҗәле кунакларның чыгышы матур теләкләре белән дәвам итте. Дорогие друзья, кадерлы дуслар, Гажаной Шьёс, искренне рад возможности сегодня быть вместе с вами на этом народном, красочном,
многолюдном празднике. От имени главы Удмуртской республики Александра Владимировича Бричала, от правительства республики и от себя лично сердечно поздравляю всех с открытием праздника Сабантуй. Не только для татарского и башкирского народа, но и для всех жителей нашей республики это один из самых любимых праздников. Мы видим, сколько людей собралось здесь. Уже в течение многих столетий Сабантуй является местом встречи добрых друзей. Он привлекает к себе праздничной атмосферой, неповторимым духом спортивной борьбы и народных забав. В этом прекрасном уголке Удмуртии собрались люди со всех районов и городов нашей республики. Приехали дорогие гости из Татарстана, Башкортостана, других городов России. Поздравить вас пришли делегации национально-культурных объединений, потому что Сабантуй сближает людей. Сабантуй дарит хорошее настроение. Сабантуй чествует земледельцев и дает надежду на хороший урожай. Приветствие президента Республики Татарстан Руслана Нургалевича Миниханова, участникам и гостям праздника Сабантуй 2018 года в регионах Российской Федерации и зарубежья. Уважаемые соотечественники, дорогие друзья, от имени Государственного совета, правительства Республики Татарстан и от себя лично сердечно поздравляю вас с татарским национальным праздником Сабантуй. Этот замечательный праздник берет свое начало в глубине веков и является важной, неотъемлемой частью исторического, культурного, духовного наследия татар всего мира. Сабантуй знаменуется собой завершение весенних полевых работ, отражает многоцветие ярких обрядов, обычаев татарского народа, которые бережно передаются из поколения в поколение. В этот день мы славим труд земледельцев, заложивших основу будущего урожая и продовольственного благополучия. Искренне восхищаем духом, богатством и неповторимостью народного культурного, демонстрирующего свою спортивную удаль и творческие таланты. Майдан праздника объединяет все больше представителей разных народов, способствует обогащающую культуру. Ширится популярность и география его проведения. Уверен, что нынешний Сабантуй станет знаменитым событием в жизни всех татар, где они не проживали. От всей души желаю всем участникам праздника прекрасного настроения, крепкого здоровья, счастья и благополучия. Миниханов. Hürmetli vatandaşlar, dostlar, Sabah rayonu halkı isminden hem şahsen özümden endi bizning ko'p yillar birga biz shu ulug' bayramimizni o'zdiramiz. Men aytasiz kelishim ko'ngildan birinchidan Udmurtiya xalqina ularning zo'r ishlari bilan shu Sabantuyga keluvlari yetakchilikka Udmurtiyani uyushtiruvchilarga shu Sabantuyni mo'lli motor etib uyushtirganishi. Sabantuy bizni bitirimizni birlashtira, dindigina millatda bo'ldik. Biz birdan ham endi o'zimizning urf-odat ishlarimizni, yorishlarimizni shu Sabantuyda har vaqtni bizani esga olamiz ham kelajak bugunga bizani ko'rsatamiz. Kelajakda turmush bizning o'zimizdan turadi. Biz necha ketib ishlaymiz, shu aytib yo'l aytamiz. Urf-odatlarni saqlab, kelajakda bugunlarga bularni ko'rsatib, shu Sabantuyni saqlab qoluv ul sizning tirishlig'ingiz, bizning Rossiya Federatsiyalari bo'yicha tugul, butun dunyo bo'yicha shu tatar milliy Sabantuyi orqasida
ko'p millatlar birimizni tanib, ko'rib, ig'tiborli ham hurmat etib kundan-kun ortib boradi. Sizni yangadan chin ko'ngildan shu ulug' bayram bilan esenlik, sog'lik, oila baxti, shu Sabantoydagi mezgillar sizni uylaringizga qaytsin. Har vaqtni mezgilli motor etib yasharga yazsin. Bo'lgandan ig'ilgan ko'rga yazsin. Bayram bilan sizni. Тәбрикләүләрдән соң Сабантуйны тамаша кылырга килүче Ижау халкы саба чәкчәгеннән авыз итте. Аннары сәхнә түре сабалыларга бирелде.
Сабантуй үзенең милли уеннары белән кызыклы. Бәйрәм күрке булган төрле уен ярышлар, келәмдә татарча көрәш бәйгесе беркемне дә битараф калдырмый. Һәркем аларда яратып катнаша һәм тамаша итә. Туйлар имен килсен, борчуларны таратып, сәламик без һәр кешене үзебезчә яратып. Һәммәгездә катнашыгыз Сабантуй бәйрәменә. Ак бәхетләр юлдаш булсын сезнең шат йөзегездә. Уйнап җырлап биеп көлеп уздырыйк ши бәйрәменә. Сабантуй халык туе күтәрик күңелләренә. Уйнап җырлап биеп көлеп уздырыйк ши бәйрәменә. Сабантуй халык туе шатлык килсен бу көнне. Атна информацион программасы шуның белән тәмам. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Сау булыгыз.